Ассаляму алейкум, газиз имандашлар. Шушы дөньяга тымырылып яз килгән илаһи мизгилдә без сезне балкыш программасында янәдән сәламлыйбыз. Бер көнне кояш балкый, икенче көнне кыш билен бирмәскә тырышып ыжгыра, кар буранын уйната. Сипайлова бистәсендәге Кашкадан паркында оештырылган Нәүрүз бәйрәме нәкъ менә шундый яз белән кышның бил алышкан мизгиленә туры килде. Балкыш программасы анда катнашты. Без Нәүрүз бәйрәмендә катнашкан төрле милләтләрнең чыгышын, аларның җыр-биюләрен, аларның фикерләрен, аларның шатлыклы вакыйгаларын яздырып алдык. Һәм алдагы сәхифәбездә без сезгә Нәүрүз бәйрәме турындагы репортажыбызны тәкъдим итәбез. Бәйрәмне оештыручылар Башкортстанның Мәдәният министрлыгы, Халыклар ассамблеясе, Халыклар дуслыгы йорты, республикадагы милли мәдәни иҗтимагый оешмалар. Бәйрәм улысын, кичесен, улуг кунакларны бергә җыйды. Бүгенге көндә кыш үзенең позицияларын бирергә тырышмагала, матур итеп, шундый күркәм яз байрамын, яңа яшәеш, яңа ел байрамын, Навруз байрамын тәбрикләйбез. Балалар менән килгән ата-әсәләр, студентлар күп. Ысынлап та бу байрам бүгенге көндә безнең күп милләтле җәмгыятебездә халыкларны берләштерә, халыкларны дуслаштыра, иптәшләр табырга ярдәм иткән байрамга әйләнде. Чөнки Навруздың төп символлары булып матурлык, бергә яшәү кыйммәтләре, яхшылык, яңа тормыш, яңа өмет булып тора. Шуңа күрә лә һәрбер халыкка, һәрбер гаиләгә, һәрбер кешегә бу кыйммәтләр әлбәттә бик якын. Шуңа күрә лә иң изге теләктәр бу матур байрам көнендә гаиләләребезгә, йортларыбызга, күңелләребезгә, күп милләтле республикабызга, зур илебезгә ел һайын шундый тыныс, матур, күркәм, Наврузлы язлар килгән. Бу көн белән төн тигезләшкән мизгел. Шәрыкчә яңа елга аяк басу, безнеңчә кышны озату, язны каршылау бәйрәме. Һәр халык килер язларга зур өметләр баглый. Нәүрүз күп кенә төрки халыкларның уртак бәйрәме. Ул электән гаиләләргә бәхет, иминлек теләп, яңа килгән яз башын, яңа елны каршылап үткәрелгән. Шуңа да бүген көн бик суык булуга карамастан бик теләп кунаклар килгәннәр, җырлап, күңел ачып, биеп, тәмле сыйлар белән, тәмле нигъмәтләр белән сыйланып, бәйрәм итеп, бәйрәмебезне дәвам итеп ятабыз. Киләсе еллар уңыш алып килсен, имин булсын, бәрәкәтле еллар килсен дигән теләктә калабыз. Нәүрүз мөбарәк булсын. Әлбәттә, милли бәйрәмнәр булдыклыларның ярдәменнән башка оештырылмый. Хәйриячелек, изгелек төрки халыкларның асыл сыйфаты. Бу бәйрәм Нәүрүз бәйрәме ул кыш белән язның аерылуы, дөньяның уянуына багышланган бәйрәм. Ул бәйрәм мөселман халкы бик бәйрәм итмәсә дә, Азиядә яшәгән милләтләр бәйрәм итә торган бәйрәм. Шулай да хәзер безнең Башкортстаныбызда бик күп милләтләр яши. Шуңа без бу бәйрәмне безнеке түгел дип әйтә алмыйбыз. Чөнки без халыклар дуслыгы өчен эшләгәч, халыклар бәйрәм иткәндә без дә бәйрәм итәбез. Ә инде үзебезнең чиратта без бу бәйрәмне оештыруда әзмәс көч салырга тырыштык. Һәм дә инде бөтен телевизор караучыларны, бөтен дусларны, бөтен Башкортстан халкын нашы Нәүрүз җитү, яз җитү белән чын күңелдән котлыйбыз. Һәм дә яз җәй уңышлы, мул килсен дип теләп калабыз. Бәйрәмдә татар халкы табынын бүздәктән килгән татар тарихи мәдәни үзәге вәкилләре бик яхшы итеп оештырган иде. Милли ашлар, милли йола һәм җыр-бию беркемне дә битараф итмәде. Бүгенге Нәүрүз бәйрәме безнең татар халкына зур бәйрәм итеп шөгыльләнә. Без бүгенге көндә нык шатбыз. Шундый дуслык, дус яшәүебезгә башкортлар, азербайҗаннар, төркмәннәр, казахлар, кыргызлар, без бер гаилә булып яшибез. Бергә үзебезнең
бәйрәмнәребезне шулай матур итеп үткәрәбез. Әле татар халкының ашларын алып килдек, бәлешләрен, азыкларын алып килдек, бәлешләр, вак бәлешләр, кыстыбыйлар. Менә бүтән килгән кунакларны чәй ишереп, авыз иттереп, кунак итеп озатып җибәрәбез. Иранча кояш календары буенча елның беренче көне Нәүрүз дип атала. Бу көндә көндәлек мәшәкатьләр иртә тәмамлана. Йорт, җир яшел гранат һәм алмагач ботаклары белән бизәлә. Һәр гаиләдә мул сыйлы табын корыла. Я хотел поздравить с наступившимся Ноурузом. Меня зовут Барду Хамид Реза, я гражданин Ирана, живу в Уфе давно и не считаю себя в чужой стране, потому что здесь, как и в Иране, празднуется Навруз. Это наш общий праздник, который объединяет наши народы. И сейчас бы хотел на своем родном персидском языке поздравить вас с Новым годом. Ноуруз Мубарак, Харузатан Ноуруз, Ноурузатан Пируз. Нәүрүз гаиләләргә тынычлык, иминлек алып килә. Бу көнне кешеләр дуслаша, җырлап биеп күңел ача. Поздравляю всех многонациональный народ Башкортостана с праздником Наурыз. Наурыз байрамы құтлы болсын, жаныңыз сау болсын, ишіңіз оң болсын. Дұғаулық болсын. Сау болың. Бүгенге көндә дә Нәүрүз ул халыклар дуслыгы символы, яхшылык һәм үзара хөрмәт билгесе. Я аварец с Дагестана. Навруз байрам кол бар кулебу. Төрки халыклар уртак юлаларга, уртак рухи хезмәтләргә ия. Бай тарихлы, күп кырлы, мәдәниятле халык. Мы вот все собрались, все нации здесь. Очень приятно так. Мы бы хотели поздравить всех с праздником Навруз. И желаем всем, чтобы у всех настроение было весеннее. Несмотря на погоду, у нас отличное настроение. Желаем всем удачи, успехов. Нәүрүз бәйрәме һәр елда республика матбугатында киң яктыртыла. Каләм ияләре өчен янә бер илһамлы мизгел ул. Бүгенге шушы бик матур бәйрәмгә килдек. Менә шушы төрки халыкларының борынгы бәйрәмендә бүтән журналистлар яктырта, бүтән журналистлар катнашу, Исәптән Кызылтаң, Тулпар, Әлекей журналлары да халык бик күп җыелган. Менә көн бит инде бик җылы булмаса да, карлы, яңгырлы булса да, халык килгән. Бәйрәм бик матур башланып китте. Күңелләр күтәренке, шулай дәвам итсен дип уйлыйм. Республикабызда дистә еллар оештырылып килгән уртак төрки бәйрәм Нәүрүз Башкортстан милли мәдәни мөхтәрияте эчендә көтеп алынган зур җаваплы чара. Халыклар арасындагы дуслыкны, иминлекне, үзара хөрмәтне үстерүгә зур игътибар бирелә, ди җитәкче Римма Үтәшева. Бүген суык көнгә, көн суык булса да, менә бик матур бәйрәм итәбез. Навруз, яңа көн. Бу безнең туганнарның да, безнең электәнлек килгән халыкларыбызның бәйрәме бит инде. Яз җитүнең зур бәйрәме һәм күп миллион халыклар бу бәйрәмне шул хәтле шатланып кабул итәләр. Без дә берничә ел менә шатланып, менә шул үзебезнең туганнар белән киләбез, күрсәтәбез үзебезнең гореф-гадәтләрне, үзебезнең халыклар ара дуслыкны. Чөнки һәр бер чара ул кешеләрне менә сулык булсарак җыелуы үзенең аш тәмнәрен күрсәтәләр, үзләренең менә төрле кул сабышларында балалар биеделәр, матур итеп йырлыйлар. Ышанам инде шул Навруз мөбарәк булсын, алдагы яз яхшы үтсен һәм халыкларга тынычлык. Әйе, язны каршылау бәйрәмендә кыш билен бирмәскә тырышты. Салкын җил, буран уйнавына карамастан, халык гөр килде, җырлады, биеде, сыйланды, күңел ачты. Чөнки җаннарга дуслык кояшы уялады, күңелләрне туганлык җыры җилкендерде. Күптән түгел Балкыш программасы Башкортстанның төньяк чигендә урнашкан Тәтешле районында булды. Тәтешле берәкәтле төбәк.
Ул үзенең Атнабайлары, Хания Фәрхиләре, Салават Фәтгытдиновлары һәм башка яшь талантлары белән дан тота. Тәтешлеләр безне бу юлы бик күңелле бәйрәмгә чакырды. Аларның көтеп алган зур тантанасы безнең дә күңелләргә хуш килде. Тәтешлеләр 5 ел буе түземсезләнеп, үзләренең яңа мәдәният сарае ачылуын көтте. Һәм патша сараена билгесез сарай үзенең ишекләрен ачты. Алдагы сәхифәбез Тәтешледә мәдәният һәм ял сарае ачылу турында. Март айында Тәтешледә тарихка кирип калырдай шатлыклы вакыйга булды. Патша сараена тең мәдәният сарае үз ишекләрен ачты. Җыр-моңга, нәфис сүзгә һәвәс Тәтешле халкы 5 ел буе түземсезлек белән көтте бу көнне. Өлкән буын сәнгатькәрләр өчен айруча зур бүләк булды бу сарай. Biz bugün bik бәхетлебез. Безнең шатлыгыбыз ишегебезгә сыймый. Менә ничә ел көткән безнең заманча бизәлгән, менә төрле җайланмалар белән курылган мәдәният йорты сафка басты дияргә була. Без бик шатбыз. Тәтешлеләрнең шатлыгын уртаклашырга республика башкаласыннан мәртәбәле кунаклар килде. Сәхнәдә аларны район башлыгы Рушан Гәрәев сәламләде һәм төзелеш фидакарларын, мәдәният алдынгыларын бүләкләде. Мәдәният министрлыгының мактау грамотасына лаек булучылар арасында яшь талант, курайчы, музыка укытучысы Айнур Кыямов та бар иде. Грамотаны мен даже орысча әйткәндә не ожидал. Миңа әйтүсе дә булмады. Мин вообще шундый нидә торып калдым, шок итәсем, бу минең өчен зур куаныч. Ул бит инде безнең сәнгать кешесен тагын бер бирә, көч бирә дип әйтәгәндә, менә миңа бик шатмын шушы. Мине өйрәтүче укытучым Рөстәм Шарипов дигән бик көчле укытучы булды. Бу хәзерге вакытта юк инде, ул бакыйлыкка күчте. Шуңа урыны җмакта булсын. Аңа зур рәхмәтемне белдерәсе килә. Шуннан мин шушы курайда уйнаган ишеткәс, минем күңелемә шушы инструмент ятты. Күңелемне бик яулады дисем дә була. Мин дальше укуымны сәнгать училищесында дәвам иттем. 2004 елны Өфе сәнгать училищесына кирдем. Анда 4 ел укыдым. 2007 елны тамамладым шушы сәнгать училищесі искусствын. Тәтешледә әлеге вакытта мин шушы балаларны менә өйрәтәм курай серенә уйнарга һәм дә шулай ук выступать итәм, төрле конкурсларда участвовать итәм, концертларда һәм дә курайда гына түгел, төрле инструментларда уйныйм. Гомумән әйткәндә башкорт менә инструментын монда пропагандировать итәм. 14ләп, 15ләп минем укысым бар. Алар курайны яратып йөриләр, уйныйлар, күп өйрәнделәр дисәк дә була. Бик яраталар курайны. Хәзер менә сынапта яңа шартлар туды. Безнең иң беренче зур рәхмәтемне әйтәсе килә үзебезнең республика башлыгы Хәмитов Рөстәм Зәки улына. Менә шундый заведение, менә бит инде нинди матур мәдәни йортына төзеткән өчен зур рәхмәт. Шулай үзебезнең Галава районы зур рәхмәт Гәрәев Рушан Кадим улына. Менә безгә нинди шарт, төрле условия бар инде дип әйтәсе килә монда. Безгә түлке эшләргә үз үстебездә эшләргә, бер урында гына калмаска. Тәтешледә мәдәният сараена реконструкция ясалды дию генә аз буладыр мөгаен. Ул яңадан туды, яңа сулыш алды. Бина яңа баштан планлаштырылды, демонтажланды, барлык коммуникациялар алмаштырылды. Сәхнәдә заманча яктырту, видео, тавыш аппаратуралары һәм техник җиһазлар урнаштырылды. 5 елга сузылган тырышлык бушка китмәде. Бик күп район һәм шәһәрләрнең матур төшенә дә кирмәгән, районыбызның йөзек кашы булырдай мәхәббәт сарай үз ишекләрен ачты. Бездә бүген бик шатлыклы көн, чөнки без бүген Гөлдәй пөхтә менә дигән яңа бинага күчтек. Безнең балаларыбыз, Аллага шөкер, бүген көнне районыбызда бик сәләтлеләр. Бездә шуңа без бик шатбыз бу күренешкә. Безнең мәктәбебез, безнең шәк кенә районыбызның тәтешебезнең
икенче як башын тарайық. Бізге оңайсызлар, ну аңа қарамастан біздің оқушылар бүтін қашаларда ашық болдылар, йөрүделәр. Ерак болмасты қарамастан рахмат тұрсын. Менә центрда шундай матур дәресләр. Бүген бүтін шартлар бар анда. Яқты, пөхтә, чиста, һәрбер кабинетларда үзенә каралган бүлмәләр. Яқты, бүгенге көнне бик шатбыз без зданиедә укыганыбызга, күчкәнебезгә. Безнең районыбызда гына түгел, 3 авылларда да безнең адреслар бар. Анда балалар шөгыльләнәләр, тоже филиаллар без дип әйтәйек инде. Яңа үзебезнең Тәтешледә безнең баян, фортепиано, курай, гитара, хоровой класс бар, изобразительное искусство, рәсем бүлеге. Безнең белешләребез Аллага шөкер җитәрлек, барысы да үз дәрәҗәсендәләр. Преподавательләребез, укытучыларыбыз бик күп, Аллага шөкер. Яңа мәдәният учагында 355 урынга исәпләнгән тамаша залы, балалар сәнгать мәктәбе, ЗАГС бүлеге, спорт, дискотека заллары бар. Районның мәдәният бүлегедә хәзер биредә. Бүлек мөдире Әлфия Урал кызының да айруча дулкынланган мизгиле иде. Бүген безнең районыбызда бик шатлыклы вакыйга. Безнең озак көткән мәдәният хорайыбыз танталы рәвештә халыкка үзенең ишекләрен ача. Без бик бәхетле. Без бүген яңа йортка күчендек. Безгә рәхәтләнеп эшләргә, иҗат итәргә барлык шартлар да тутырылды. Күңелеңә хуш килгәнен сайла, талантыңны аш, үстер. Бүтән мөмкинлекләр тудырылган биредә. Бие, җырла, нәфис сүз серләренә төшен, музыка коралларында уйна, спорт белән шөгыльлән. Бу үрләрне яулауда ярдәм кулы сузган, үз эшләрендә мөкиппән киткән белгечләр, педагоглар, тренерлар әзер. Әнә бит Тәтешлебез данын еракларга яңгыраткан халык, үрнәкле ансамбльләр, урындагы шагыйрьләребез, рәссамнарыбыз, кул осталары, төрле мәртәбәле конкурсларда җиңү яулаган җырчылар, биючеләр байтак. Бүгенге көн безнең культура работниклары өчен һәм Тәтешле халкы өчен бик әһәмиятле көн. Бүген шушы көнне без 5 ел буе көттек, зарыгып, халык бик көтте битендә. Шуңа бүген бик шатлыклы көнебез. Бүтән булган хисләребез тулышып тора. Дулкынланабыз. Һәм дә бүгенге безнең концертта 300-дан артык кеше катнаша. 3 яшьтән алып, балалардан 80 яшькә хәтле олылар. И концертыбыз халыкка бик ошар дип уйлыйбыз. Халык бик сагынып көтеп алды шушы концертларны. Тәтешле төбәгендә нәниләр дә, аксакаллар да җыр биюгә һәвәс. Һәр матур башлангычның шишмә башында өлкән буын тора. Менә без ниһаять үзебезнең күптәннән көткән хыялны бүген тормышка ашырып ятабыз. Безнең дворец культура сарае дип әйтергә кирәк инде. Күп кенә ремонт вакытында булды. Biz bunu ni өчен сагынып көтәбез? Ни өчен дигән вакытта олылар бигрәк тә Тәтешле районындагылар шушы культурага гашык кешеләр моның ачылуын шуның өчен көтә. Коллективлар, төрле авылларда коллективлар килеп выступать итеп, үзләренә культура һәм алып, үзләренә тагында үсеш алып, матур итеп дөньяны алып барырга, яшьләргә инде бер төрле дәрт бирергә, менә шулай яшәргә кирәк дип яшәргә тырышалар. Шулай булгач, без моны түземсезлек белән көтеп алгач, ниһаять ачылды, гөрләп яшәсен генә, эшләсен генә, без шуны гына теләйбез. Әйе, ут йөрәкле, сандугач телле Тәтешлеләр мондый шәп мәдәният сараена чын-чынлап лайык. Худайның ихлас бүләге бу Тәтешлеләргә. Нәфис сүзле, талантлы, канатлы бит ул Тәтешлеләр. Башкортстан туган илем минем. Туган ягым гүзәл Тәтешле. Киң күңелле, җырга моңга гашык. Халкың белән син бит бәхетле. Газизләрдән газиз җирем минем, шын күңелдән үзеңә тартасың. Табигатьнең гүзәл кочагында шәшкә атып, җәйрәп ятасың. Худай да бит сиңа нәкъ тукайча барын биргән, барын өләшкән, эш сөюче, күп милләтле халкың бер гаилә булып берләшкән. Талантларга бай һәм гүзәл ягым,
Минем өчен син бит бер генә. Халкың гади, шишмәләрең гәлсәр, әремнәрең хәтта гөл генә. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге программабыз ахырына якынлашты. Бәлки сезнең төбәктә дә күркәм кешеләр, матур чаралар үткәреләдер. Безне дә чакырыгыз. Килербез, сезне дөньяга балкытырбыз. Ә хәзергә хушыгыз. Сезгә исәнлек, саулык, гаиләләрегезгә иминлек теләп калабыз. Сау булыгыз.